әбиемнең әйткән сүзләре. Ул бай дип әйткән иде. Әгәр дә кешеләр үзләре теләп каядыр җыела икән, бер максат белән, бер теләк белән, бер хыял белән, бер ният белән уйны халык була ди. Алар монда һәммәсе дә үзләре теләп килгәннәр. Аларны беркем дә куып китермәгән. Ә инде куып китерсә сарык була дигән иде. Без инде монда сарык түгел, халык икәнебезне исбатлыйбыз. Милләтебез инде 1552 елны вак дәүләтчелеген югалткач, патшасыз, дәүләтсез, хөкүмәтсез яшәгәч, шактый авыр хәлгә калган, йокымсырау хәленә төшкән иде. Һәм бүгенге көндә мондагы яшьләр генә түгел, гомумән татар милләте әкрен-әкрен уяна гына башлады. Менә монда килү, монда аралашу, мондагы күренекле шәхесләр белән очрашу, әдәбият сәнгать әһелләре белән очрашу, аларның күңелләреннән ниндидер оятқы булып кереп утырыр һәм алар һичшиксез киләчәктә әкрен-әкрен уянырлар дип уйлыйм. Сезнең балаларында килдеме, аныкларыгыз килдеме дигән сорау инде. Мин үзем шушы монда гына түгел, мондан башлыйк, һәм менә һәрбер татар авылында сезнең Минем оногым Җәмилә дигән оногым инде күптәннән сәләт лагерына йөри. Ул шуннан да сәләт лагерына җиреп, ул телне камилләштерә, әлегә дә бая татарның гореф-гадәтләрен, җырларын, көйләрен ота, ләкин бу гына түгел. Ул үзен татар халкының бер вәкиле итеп хис итә башлый. Бу иң зурысы, иң зур мәгънәсе. Менә монда килгән һәрбер татар кызы, һәрбер татар җегете күрә татар халкының зур икән. Мин аерым гына шәхес түгел, аерым гына кеше түгел. Мин бер милләтнең баласы икән дип уйлый башлыйм. 70-нче елларда без монда татарның сәнгать әһелләре, яшь сәнгать әһелләре җыела идек. Менә киләчәктә дә ул тәҗрибә кабатлансын иде, үстерелсен иде. Чөнки иҗат әһелләре ул ни әйтсәгендә халыкның рухы, халыкның күңеле, җаны, бәгыре. Мин бу очрашуларның, мондый форумнарның киләчәге бик зур булыр дип уйлыйм. Әгәр дә без милләтебезнең киләчәге турында уйлыйбыз икән, яшьләр белән активрак эшләргә тиешбез. Өлкәннәр белән очрашырбыз, әмма ләкин яшьләр аерым бер игътибар үзәгендә булырга тиеш. Сәтердә шундый фикер булды. Дәүләт менә сайлаулар алдыннан бердәм Русиядә башка яшьләрне күрсәтә. Нишләп менә шушы татар яшьләрендәге, татар яшьләре оешмаларындагы активларны фирка җыелышларында да татар яшьләренең актив вәкилләре күренми, ә менә рус телле яшьләргә игътибар бирә дигән фикер бар иде. Siz bu fikir bilen... Мен bu fikir bilen tolsuzca kilişem. Men özümde çıkış yasaganım var. Bizning tatar yaşları türlü ülkede şaktı aktiflaştı. Bigirete biznesda, işmekarlıkta. Bizning halkımın işmekar bulgan, gümür-gümürge, işlikli bulgan. Mena 20-nче гасырның başına karagız Tuqayştırın. Ol vaqtda nindi bizde işmekarlar çıkkan. Hatta aytar ol vaqtda Россиянең 10% байлыгы татарлар кулында, татар сәүдәгәрләрендә, татар байлары кулында булган дип. Менә бүгенге көндә ни эшләптер безнең Менә сәясәт өлкәсендә яшьләр бу хәтле актив түгел. Алар эшмәкәрлектә актив, башка өлкәләрдә актив. Нишләптер сәясәттән алар бер шактый читтә торалар. Менә мин үзебезнең Татарстан дәүләт советына карыйм. Татарстан дәүләт советында башка милләттән булган шактый депутатлар бар, яшьләр. Татарлардан берәү дә юк. Нишләп алар? Алар беренче яратта үзләре дә килергә тиешләр. Аларга без каршы да барырга тиеш, аларны каршы алырга тиешбез. Менә ике яклы хәрәкәт булырга тиеш. Менә һич шиксез моны киләчәктә biz исәп торырга тиешбез. Аннан татар милләте өчен, гомумән Татарстан өчен янып йөргән татар яшьләрен үстерсәләр, безнең атаклы язучыбыз, драматургыбыз, депутатыбыз шулай ук Туфан ага Миңнуллин һәр вакыт әйтә иде. Чын татар кем ул? Чын татар язучысы, татар әдәбе кем ул дигәч, ул үз милләт турында кайгырткан кеше дип әйтә иде. Менә безгә чыннан дәүләт структураларында да, дәүләт советында булсын, хөкүмәттә булсын, район дәрәҗәсендә, шәһәр дәрәҗәсендә булсын, бөтен җирдә үзебезнең милләт кайгысын кайгырткан кешеләрне күтәрергә кирәк. Алар бит башка милләтләргә дә яманлык теләми. Үз милләтен яраткан кеше башка милләткә дә бер качан дошма була алмый. Дәүләт оешмаларында милли хәрәкәткә, милли мәсьәләләргә аерым игътибар бирә башладылар. Президентыбыз чит төбәкләргә чыккач һәр вакыт татар вәкилләре белән, татар оешмалары белән очраша. Бу бик яхшы. Әмма ләкин безгә күбрәк яшьләр белән очрашырга кирәк.